Шаймарданов, хәлләр ничек? Әйбәт, Аллага шөкер. Өйләнмисеңме әле? Өйләнәм. Качан? Декабрьдә. Декабрьдә? Декабрьдә өйләнәм. Декабрьнең ничәсендә? 24-сі дип планлаштырдык. Кайдан таптың бу кызны? Казаннан тапты бездә. Казаннан? Су буеннанмы? Кайдан? Нидә кызык шуй инде? Нинди кыз синең башына әйләндерде? Көтмәгәндә башымны әйләнделәр, башымны югалттым да, аннан соң. Шунда ук мәхәббәт дөньясына көтмәгәндә кирип Башыңны югалттың. Кайдан ул кыз? Исеме ничек? Казаннан. Казаннан? Исеме ничек? Әйтмим аңсың. Нигә әйтмисең? Айгөл исемле. Айгөл исемле. Кайда укыймы, эшлиме? Укып бетерде инде. Укып бетердеме? Ага. Ничәсе була дидең әле? 24 декабрьдә планлаштырдык әле. Ага, бойны никах, туй. Бу той була, никах. Туй, бу синең беренче йөргән кызыңмы? Беренче мәхәббәтеңме? Чын мәхәббәтем. Чын мәхәббәтең, әле генә таптың. Әйе. Ничәнче, кайсы көнне таптың син аны? Су буендамы монда, Казан су? 7 март көне таптым. 7 март көнне. Ярый гомерлек мәхәббәтең булсын, ярыймы? Рәхмәт. Әйдә кызларга барсыннар, ни җибәргән поцелуй воздушный. Осенний поцелуй. Ох, молодец.